Бүген кызыл костюм белән чыгучылар Рамазановлар гына түгел. Күрдегезме соң? Күрдек. Мин күреп өлгермәдем. Әлбәттә инде костюмнарыгыз белән аерылып торасыз. Бик затлы, бик матур костюмнар һәм эскизларын каян аласыз? Кемнәр уйлап таба бу матур костюмнарны? Бу сорау Зинирга. Кайберсен сатып та алабыз, кайберсен тектерәбез инде. Күңелгә ничек кайсы туры килә, шунысын алабыз сайлап. Өйгә кайтабыз да, бергә сызабыз дагын. Бер-беребезне илһамландырып, әйме. Басып сөйләшкән белән ятып сөйләшкән бер түгел дип, менә шулай мәш Ризат. Ятып басып сызабыз эскизларын диген. Зинираның бар концерт күлмәкләре аңлашыла. Тормышта кигән бар күлмәкләре дә ошыймы сиңа? Төрлесе була. Ошамаса нишлисең? Озынайтабыз. Менә шуңарда хикмәт икән, әйме? Озынайту да уйгел, күрдеңме? Менә икән. Әлбәттә инде шаяру шаяру белән, әмма Буран дигән җырыгызны тыңлагач, чыннан да афәрин диясе килә. Татар җыр сәнгатендә, әлбәттә, Буран дигән җырлар бар иде. Хәтерлисезме әлеге җырларны, нинди җырлар? Көйләп бирә аласызмы исегездә? Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, Аппак буран эчләреннән килеп чыгарсың төсле. Кайсы чор балалары икәне әллә кайдан аңлашыла инде. Зур рәхмәт сезгә, бик матур җырлыйсыз, уңышлар.